Комендантның бу тәкъдиме Гөлзиләнең күңел газапларын оныттыра төште. Хәзер аның бар уе алда торган концерт хакында гына иде. Моңа кадәр өйрәнгән җырларын барлады. Бер-ике урыс җырын да алды. Тулай торакта яшәүчеләр арасында урыслар да бар бит. Баянчы егет Ришат чын мәгънәсендә талант иясе булып чыкты. Стәрлетамакта культура агарту училищесын бетергән. Уфада беренче елы гына икән. Һөнәре буенча эш табарга йөри. Әле Тулай торакта электрик булып урнашкан. Кыска гына буйлы, сары бөдрә чәчле бу егет белән тиз уртак тел таптылар. Ришат сөйләшергә әвәз кеше иде. Уфада сөйгән кызы барлыгын да, аның сәнгать училищесында биючегә укуында яшереп тормады. Әйдә, аны да чакырабыз, диде Гөлзилә, алтын тапкандай шатланып. Булгач, кешечә булсын. Ул әле каникулда, авылларында. Булсын, син алып кил. Исәнмесез, әби бабай, мин сезнең кызыгызны алып китәргә дип килдем. Юк, кияүгә түгел, концертка гына. Әлегә. Нинди концерт дип? Зур концерт инде. Тулай торакның кызыл почмагында була. Гөлзилә дә Ришатның уенына кушылды. Безнең кызыбызда ат казанган фәлән артист түгелен, дип тезде ул, тавышын өлкәннәрнекенә охшатырга тырышып. Әткәсе, мин баламны почмакта биетер өчен үстермәдем. Кызыл булмагай сары булсын, тик юньлерәк клублары булсын. Һәм алар икәүләшеп көләргә тотындылар. Рәхәтләнеп хихылдадылар да бер-берсенең күзенә карап тынып калдылар. Егетнең карашында бер мизгелгә генә кыюсыз наз ялтырап китте, әмма Гөлзилә аны күрергә өлгерде һәм ничектер уңайсызланып куйды. Юк, Ришат, биюче бик кирәк безгә, диде ул бераздан. Син кайтып кил инде, яме? Ришат дәшмәде. Ул уйчан иде. Сөйгән кызыңны бер дә күрәсең килмимени соң? Минем акчам юк, диде Ришат, бик уңайсызланып. Бурычка керер танышым да юк. Гөлзиләнең дә кесәсендә җил уйный. Шулай да ул ышанычлы тавыш белән ярып салды. Пүчтәк, мин юллык бирә алам. Түләмәссең. Егет аптыраулы карашын Гөлзиләгә төбәде дә дәшмәде. Кайчан китәсең? Һәм егетнең җавабын да көтмичә әйтте. Әйдә, иртәгә үк. Ну син, Ришат башын чайкап куйды. Бу аның ризалыгы иде. Ришатка юл йөреп кайтырлык акчаны ул Нәфизәдән алып торырмын дип уйлаган иде, әмма комендантны ниндидер эш белән йөри, бүген булмаячак диделәр. Кыз уйга калды. Бәлки, Нурияга барып килергәдер. Хәер, ул да хәзер каникулдадыр инде. Аннан соң ярты ел буена барып хәлен белмәдә, акча кирәк булгач кына аңа йөгер имеш. Тулай торактагы танышлары буйлап чабулый торгач, тәки тапты Гөлзилә. Менә, диде ул, Ришат ишектән күренү белән, иртәгә үк китәсең. Кызыңның исеме ничек әле? Гүзәл. Аңа берәр бүләкме, күчтәнәчме алырга да онытма. Егет берчә шыгырдап торган йөзлеккә, берчә Гөлзиләгә карап торды да, килгәч, кайда яши инде, мин бит үзем генә тормыйм, дип елмайды. Миндә яшәр. Ярый, хәерле юл. Ришат әлбәттә яхшы баянчы, дип уйлады Гөлзилә һәм теге вакытта егетнең күзләрендә балкып киткән назны хәтерләп елмаеп куйды. Миңа да әйбәт мөнәсәбәттә үзаллылыгы чамалы инде, тик анысы мөһим түгел. Әгәр Гүзәл дә яхшы биюче икән, буларны югалтырга ярамас. Ришат Гүзәл белән иртәгәсен кичкә үк әйләнеп килде. Гүзәлнең исеме җисеменә туры килерлек икән. Кара чәчләре иңнәренә таралып төшкән, кара кашлары астында янып торган күзләр, кирфекләре озын булгангамы, карашлары ниндидер сихри көчкә ия сыман тоелды. Аз гына түгәрәк йөзендә бик килешеп торган төймә борын, иреннәре тулы, пешкән чия дип, нәкъ шундыйларга әйтәләрдер дә инде. Гөлзиләнең бүлмәсенә килеп кергәч, ул ничектер уңайсызланыбракмы, гаҗәпләнебрәкме калды. Берчә сөйгәненә, берчә хуҗа кызга күз йөгертеп алды. Без килеп тә җиттек, дип сөрәнләде Ришат. Таныш булыгыз, минем Гүзәлем. Гүзәл, таныш бул, бу Гөлзилә. Гүзәл башын кагып тыйнак кына елмаеп куйды. Танышырбыз да, дуслашырбыз да әле без, дип елмайды Гөлзилә дә. Әйдә, үтегез. Шәй әзер булды, табынга утырдылар. Гүзәл. Гөлзилә бераз тынтырды. Нәрсәдән генә башлыйм икән? Ришат сиңа әйткәндер инде. Без шушы көннәрдә Тулай торакның кызыл почмагында концерт куярга уйлыйбыз. Син дә катнашсаң бик яхшы булыр иде.
Мин каршы түгел, Гүзәл Ришатка карап алды. Тик мин бит әле укып кына йөрим. Белгән биюләрем сезгә ошар микән соң? Ришат бик мактады инде. Гөлзилә серле генә елмаеп егеткә карап алды. Мин аның сүзенә ышанам. Гүзәл ихлас елмаеп сөйгәненә карады. Аның күзләрендә шатлык һәм рәхмәтлелек нурлары балкый иде. Нәрсә, әллә үзең ышанмыйсыңмы? Дип телдәрләнде егет. Ышанмасаң, биеп күрсәтерсең. Шәй эчеп бераз сөйләшеп утырганнан соң репетиция ясап алдылар. Гүзәл татар, башкорт, урыс, һинд биюләрен күрсәтте. Рәхмәт дип кочаклап алды аны Гөлзилә соңыннан. Дөресен әйткәндә, бераз куркыбрак көткән идем сине. Шәп биесең, талантың бар. Хәзер күңелем тыныч инде. Рәхмәт. Гүзәл бәхетле иде. Мин дә шикләнебрәк килгән идем, диде ул шат елмаеп. Димәк, биюче чыга инде миннән. Менә дигәне чыга. Гөлзилә үзе дә бер-ике җыр җырлады да, сәгатькә күз салып, бүген мин вакытыда инде. Сез үзегез шөгыльләнегез. Монда гына кунарсыз яме? Үз өйегездәге кебек булыгыз. Гүзәл тыйнак кына елмаеп куйды. Ришат исә сөйгәнен кочаклап алды. Җаным, үзебезнең өйдә нишле идек әле без? Карале, Ришат. Гөлзилә инде чыгып китәргә җыенгаш кире борылды. Синең таныш музыкантларың, тавыш операторларың юкмы? Бар иде дә ул. Ярый шуларны күңелеңнән барлый тора, яме? Гөлзилә чыгып китте. Эшләренең акрынлап уңай якка тәгәрәвенә ул шат иде. Кызыл почмакта тиздән ремонт ясап бетерделәр. Сәхнәсен дә зур гына иткәннәр. Залда 80 кешелек урын бар. Сәхнәгә пәрдә дә куярбыз, диде комендант. Хәзер заман башка. Кызыл почмакларга әллә ни мохтаҗлык юк. Исемендә очрашулар залы дип үзгәртсәк, кино, концерт куярга, һәр төрле кичәләр, дискотекалар үткәрергә мөмкин булачак. Концертны кайчангарак куярбыз икән? Сузарга ярамый инде. Бүген белдерүләрне язып эләчәкбез. 3 көнләп торсын, кешеләр белсен һәм Аллага тапшырабыз. Минем сиңа тагы бер яңалык бар әле. Нәфисә елмаеп кызга төбәлде. Иртәгәдән алып идән юмыйсың. Кызганыч әлбәттә, син яхшы җыештыручы идең. Ләкин сине тәрбияче итеп уйлатырга булдык. Очрашулар залы хәзер синең җилкәнгә күчә. Һәр төрле чаралар үткәрергә туры киләчәк. Ә вакыты? Ну, үзең ничек уйлыйсың соң? Мин өчесен дә бер юлы эшләргә дә риза, акча кирәк. Вакытыда торырсың һәм тиздән акча эшләү мөмкинлегең дә булыр. Куркынычрак эш әлбәттә, но дело стоит риска. Тиздән әйтермен, әлегә башыңны катырмый тор. Концертың турында уйла. Гөлзиләнең ул хакта уйламаган минуты юк иде инде. Залда басып торырлыкта урын калмаган. Халык шыгрым тулы. Сәхнәгә чыгу белән Гөлзиләне түшәмнәр ишелеп төшәрдә итеп алкышка күмделәр. Алкышлар җырдан җырга көчәя барды. Сәхнәгә чәчәкләр яуды. Гүзәл биергә чыккач, аңа кушылып бии башладылар. Тамашачы шулай концерт озагына кадәр берчә биде, берчә елады, берчә үзе дә дәртләнеп җырга кушылды. Ә концерт тамамлануга артистларны күтәреп алып, ура кычкыра-кычкыра чияргә тотындылар. Хыялында шулайрак күзаллы иде Гөлзилә концертны, төшләрендә дә шулайрак күрә иде. Зал белән сәхнәне айырып торган пәрдә артында инде аяк тавышлары, сөйләшүләр ишетелә башлады. Гөлзиләнең йөрәге ярсып типте. Ул пәрдәнең тизрәк ачылуын көтә иде. Матур сәхнә костюмындагы Гөлзиләне күрү белән алкышлар башланыр. Баян моңына үрелеп Гөлзиләнең җыры яңгырар. Тизрәк башлансын иде инде. Гүзәлнең төсе үзгәргән иде. Көтүдән дә авыры юк. Нәрсә, әллә шуңа да дулкынланасыңмы? Гөлзилә дәртле елмайды. Күр дә тор менә, берсе дә тотып ашамаячак. Ашасалар яхшырак булыр иде. Менә шулай дип кочаклап алды Гөлзилә, кызның шаян елмаюын күреп. Теге бию ничерәк иде әле, шулаймы? Ул юрый ялгыш хәрәкәтләр ясап биеп киткән булды. Гүзәлнең рәхәтләнеп көлүен күрүдән үзенең дә күңеле күтәрелде. Җитәрегез инде, залга ишетелә бит, дип пышылдады Ришат. Ләкин аның тавышы кычкырып сөйләнүдән дә яңгыравыклырак килеп чыкты. Һәм бу көләргә тагы бер сәбәп булды. Ул арада Нәфисә сәхнәгә менде. Башлыйбыз, әзерләнегез, диде ул җитди итеп. Ну, ни пуха, ни пера. К черту, дип елмайды Ришат. Аллага тапшырдык. Гөлзилә дә җитдиләнде. Пәрдә алдында Нәфисә күренүгә залда тынлык урнашты. Хәерле кич, кадерле дуслар. Комендант шулай башлады да, халкыбызның җыр-моңны ничек яратуы, халык җырлары һәм данлыклы җырчыларыбыз хакында сөйләп китте.
Талантларга бай безнең халык. Аларны күрә белергә, үстерергә кирәк. Бүген чыгыш ясаячак җырчыбыз да гади генә авыл кызы. Безнең торакта яши һәм эшли. Сез аны күреп беләсез. Ә җырлаганын ишеткәнегез бар микән әле? Бүгенге кичә Гөлзиләбез һәм аның талантлы дуслары белән танышу кичәсе булыр. Ә хәзер сүзне артистларның үзләренә бирик. Каршы алыгыз. Баян моңы яңгырады. Сыйык кына кул чабулар ишетелде. Пәрдә ачылуга Гөлзиләнең йөрәге дерт итеп куйды. Залда нибары 10-15 кенә кеше утыра иде. Ләкин кыз үзен тиз кулга алды. Бер чыгып күренгәнсең икән җырларга һәм яхшы итеп җырларга кирәк иде. Күптәннән халык алдында чыкканы юк иде Гөлзиләнең. Үзен ничектер бик уңайсыз тойды. Залдагылар да ул көткәнчә түшәмнәр ишелерлек итеп алкышламады. Ә ваннада сус шапырдаткан сыман гына кул чаптылар. Беренче җырдан соң да, икенчесеннән дә хәл үзгәрмәде. Гөлзилә үзенең репетициялар вакытындагыдан күпкә хөртүрәк җырлавын сизә. Аның саен күңеле төшә, кәефе кырыла бара иде. Өченче җырында тамамлады, халык бу юлы бөтенләй кул чапмады диярлек. Кыз инде елар дәрәҗәгә җитте. Тизрәк сәхнәдән чыгып качарга теләде, ләкин аяклары атламас булды. Гөлзилә Ханнанова дип кулын күтәрде Ришат, залдагы сыйык кул чабуларга җырчының кәефе төшкәнен күреп. Кыз баш иде. Алкышлар бераз көчәйгән сыман тоелды. Гөлзидә, әйдә хәзер Гүзәлне чакырабыз. Син ял итеп ал дип пышылдады Ришат. Кыз баш игән чакта. Ул әзер. Рәхмәт, рәхмәт, Гөлзилә сәхнәдән чыгып китте. Ә хәзер сәхнәдә дип көр тавыш белән Гүзәлне ихлан итте Ришат. Гөлзилә сәхнә ягына борылып та карамады. Аның яралы уйлары еракта иде. Сәхнәгә чыгу, җырчы булу хакына күп авырлыклар кичерде. Күргән михнәтләре шушы булыр-булмас алкышлар өчен идемени соң? Юк, Гөлзилә бит бүгенгедәй начар җырламый иде. Конкурсларда да, авылдагы концертларда да нык яраталар иде аны. Ә бүген ник шулай соң? Ничектер куркып, каушап калды түгелме соң Гөлзилә? Шулай шул. Ул бит артык күпкә өмет иткән иде. Хыял белән чын барлыкның тәңгәл килмәвеннән кыюлып төште. Сәхнәдә үзенең җырларга чыкканын онытып, кул чабулары бәяләүчегә әйләнде. Юк, җырларга кирәк. Залдан рәхим шәфкать көтәргә дә, үзеңне йолдыз дип хис итәргә дә түгел, ә җырларга, бары тик җырларга гына кирәк. Җаныңны сайратырга. Гүзәлнең биюе тамамланды ахыры. Кул чабулар ишетелде. Ришат аны баш ияргә кабат чакырды. Биючегә булган алкышлар күпкә көчлерәк иде, тик Гөлзилә моңа сөенде генә. Ул Ришатка да, Гүзәлгә дә чиксез рәхмәтле иде. Ул хәзер җырларга әзер иде инде. Ришат Гөлзиләне сәхнәгә чакырып дәртлек көй уйнап җибәрде. Кыз очып дигәндәй чыкты да өерелеп биеп алды. Аннан соң ышанычлы, моңлы, яңгыравыклы тавыш белән җыр башлады. Һәм тиздән бөтен барлыгы моң белән бергә үрелеп, Гөлзилә үзе дә җырга әйләнде. Ул моңлы да, дәртле дә, назлы да иде. Җыр тамамлангач та алкышлар көтмәде. Тамашачыга үзенең ошавын сизә иде. Ул бәхетле иде. Кул чабуларны бүлдереп, ул башкачарак җырының тарихын сөйләп китте. Безнең авылда бер көтүче абзый бар иде. Салып алган чакларында ул тальянын тартып, авыл урамы буйлап җырлап узарга ярата иде. Туры сүзле кеше булганлыктан, үзен бик үк өнәп бетермәүчеләрдә аның җырын ишетүгә, эшләрен ташлап тыңлап торалар иде. Кыям абзый, аның исеме шулай, һәр вакыт яңа җыр җырлый иде. Ул хәтта бер үк җырны да ике кабат җырламый. Көен дә, сүзләрен дә үзе чыгара икән, дип сөйли иде халык. Хәзер без сезгә әнә шул авылыбыз җырчысыннан утып алган җырларны тәкъдим итәбез. Кыям абзыйның җырлары Гөлзиләгә шул тәклем якын иде. Ул җырларда аның бала чагы, ифрат иртә вафат булган әнисенә мөхәббәте, юалту ачысы, үги әнисе белән үткән газаплы һәм бәхетле мизгелләр, тәүге сөю, аерылу сагышы бу җырларда аның бөтен булмышы иде. Әйтерсең дә Гөлзилә үткәннәрдән кабат
урап килде. Йырақ калган кичерешләрне яңадан кичерде. Юк, бер үзе генә кичермәде. Залдагыларны да үзе белән бергә моңланырга, үзе белән бергә дәртләнергә, елмаерга мәҗбүр итте. Сәхнәне гүзәлгә калдырыр алдыннан ул залда кешеләрнең икеләтә артуын һәм алкышларның да күпкә куәтлерәк яңгыравын тоеп кинәнде. Бер егет хатта чәчәкләр дә менгерде. Гөлзилә бәхетле иде. Молодец, дип пышылдады Ришат авызын җыя алмыйча. Гүзәл биергә чыкты. Аның хәрәкәтләре шундый җиңел, шундый күңелле иде. Ул берчә очардай булып талпына да, кисәк кенә тынып кала. Берчә талгын гына хәрәкәткә күчә, берчә ярсу давылны хәтерләтә. Гүзәл баян моңын тән хәрәкәтләре белән аңлата кебек иде. Гөлзилә 3нче чыгышында башкорт, урыс, үзбәк, һинд җырларын башкарды. Һәр җыры саен алкышлар көчәя барды. Тәүдә 15ләп кеше генә утырган зал акрынлап бөтенләй тулды. Тамашачы да, артистлар да бәхетле иде. Концертны ул Кыям абзыйдан отып алган җырлар белән тәмамлады. Концерт беткәч тә залдагылар чыгып китәргә ашыкмады. Озак итеп басып кул чаптылар. Рәхмәт сезгә, кадерләрем, дип кычкырды Гөлзилә пәрдә ябылганда. Аның яңаклары буйлап 2 тасма агып төшкән иде. Рәхмәт сиңа, дустым. Баянын куярга да өлгермәгән Ришатны ул үбеп алды. Аннан соң Гүзәлне кочаклады. Рәхмәт сезгә, рәхмәт, коткаручыларым минем. Гөлзилә йылы иде. Тик бу шатлык яшьләре, ләззәтле яшьләр иде. Беренче концерт Гөлзиләнең үз-үзенә ышанычын арттырып, хыял канатларын ныгытып, җанына гайрәт өстәп җибәрде. Бу эшнең башы гына иде әле. Шуңа күрә кыз үзенең иптәшләрен бер төендә дә тотарга тырышты. Көн сайын репетициялар үткәрделәр. Бер үк вакытта якын тирәдәге чыгыш ясап, урыны булган тулай торакларга белдерүләр элеп чыктылар. Концертларны халык бик яратып кабул итте. Җыр моңга аеруча гашык җаннар бер тулай торактан икенчесенә ияреп йөреп карады. Яңа җырчы хакындагы җылы тәэсиратлар авыздан авызга күчеп, бөтен шәһәргә таралды. Безнең тулай торакка да килегез әле дигән чакырулар ява башлады.